Шул вакытта Гайса янына шәкертләре килеп, күкләр патшалыгында кем иң биеге дип сорадылар. Гайса бер баланы чакырып алып, алар уртасына бастырды һәм сезгә хак сүз әйтәм. Әгәр сез үзгәреп, балалар кебек булмасагыз, күкләр патшалыгына кирмәячәксез диде. Кем шушы бала кебек үзен кече итеп тота, шул күкләр патшалыгында иң биеге булыр. Минем хакка шушындый бер баланы күңеле белән кабул иткән кеше мине кабул итә. Әмма миңа иман итүче әлеге кичкенәләрнең берәрсен юлдан яздыручыны муенына тегермән ташы асып, тирән диңгез суында батырсалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Дөньяга кайгы, чөнки юлдан яздырырдай нәрсәләр күп. Вәсвәсәләрнең килүе котылгысыз. Әмма алар кем аркылы килә, шуңа кайгы. Әгәр сине кулың яки аягың вәсвәсәгә салса, аны чабып читкә ташла. Ике кулың һәм ике аягың белән сау килеш мәңгелек утка ташлануга караганда, тормышка бер куллы булып яки аксак килеш кирүең синең өчен яхшырак. Әгәр күзең сине вәсвәсәгә салса, аны суырып алып читкә ташла. Ике күзең сау килеш җәһәннәм утына ташлануга караганда, тормышка бер күзле булып кирүең яхшырак. Карагыз, әлеге кичкенәләрнең берсен дә түбәнсетмәгез. Сезгә әйтәм. Аларның фәрештәләре күктәге атамның йөзен һәр вакыт күреп торалар. Сез ничек уйлыйсыз? Әгәр берәүнең 100 сарыгы булып, аның берсе югалса, ул кеше 99 сарыгын тауларда калдырып, югалганын эзләп китмәсме икән соң? Әгәр тапса, сезгә хак сүз әйтәм, югалмаган 99-га караганда табылганына күбрәк куаныр. Күктәге атагыз да шулай. Әлеге кичкенәләрнең берсенең дә һәлак булуын теләми. Имандашың сиңа каршы гынах кылса, барып гайбен үзенә генә фаш ит. Ул тыңласа, сез бер-берегезне тагын имандашлар дип атай алырсыз. Ләкин тыңламаса, һәр очрак 2 яки 3 шаһид белән раслансын өчен үзең белән 1 яки 2 кешене ал. Әгәр аларны да тыңламаса, иман итүчләр бердәмлегендә сөйлә. Ә инде бердәмлек әгъзаларында тыңламаса, ул синең өчен мәҗүси яки салым җыючы кебек булсын. Сезгә хак сүз әйтәм. Җирдә нәрсәне тыйсагыз, шуны күктә Аллаһы тыяр һәм нәрсәне рөхсәт итсәгез, күктә Аллаһы да рөхсәт итәр. Тагын сезгә әйтәм, арагыздагы икегез үзара килешеп, җирдә нәрсә генә сорасагыз да, күктәге атам аны эшләячәк. Чөнки икәү яки өчәү минем хакка җыелса, мин дә алар белән булачакмын. Шуннан соң аның янына Петр килеп, хакимем, туганым миңа каршы гынах кылса, ничә тапкыр кичерергә тиешмен? 7 тапкырмы? Юк, 7 түгел, 70 тапкыр 7 мәртәбә дип җавап бирде аңа Гайса. Күкләр патшалыгы менә нәрсәгә охшаш. Күз алдына китерегез. Бер патша хезмәтчеләреннән хисап таләп иткән. Акча хисабы башлангач, аңа 10,000 талант бурычы булган бер кешене китергәннәр. Аның бурычын кайтарырга акчасы булмагач, бурычын түләтер өчен патша аның үзен дә, хатынын да, балаларын да бар милкендә сатырга әмер биргән. Хезмәтче патша каршында йөзтүбән капланып, бурычымны көтче, мин сиңа барын да кайтарып бирәчәкмен дип әйткән. Хуҗасы аны кызганып бурычын бәхилләгән һәм хезмәтчесен җибәргән. Хезмәтчесе исә чыгып киткән һәм үзенә 100 динар тиешле хезмәттәшләрнең берсен очраткан. Ул аны бугазына ябышып буа башлаган. Миңа бурычыңны түлә дип таләп иткән. Тегесе тезләренә егылып, аңа бурычымны көтче, мин кайтарып бирәчәкмен дигән. Әмма хезмәтче риза булмыйча, бурычын түләгәнгә кадәр аны зинданга утырткан.
Патшаның башка хезмәтчеләре моны күреп бик кайгырганнар һәм бар булган хәлне хуҗаларына килеп сөйләп биргәннәр. Шуннан соң хуҗасы әлеге хезмәтчене чакырып, яраксыз хезмәтче, үтенгәч, мин бөтен бурычыңны бәхилләдем. Мин рәхимлек күрсәткән кебек, хезмәттәшеңә син дә рәхимлек күрсәтергә тиеш түгел идеңмени дип әйткән. Ачуы чыккан патша, хезмәтчесе бөтен бурычын түләп бетергәнче, аны газаплаучылар кулына тапшырган. Әгәр туганыгызны ихлас күңелдән кичермәсәгез, күктәге атам да сезнең белән шулай эшләячәк.